Hörmətli xатын qızlar, rəhmət bizni iradlarını 23 fevral bilan qutlağanınız üçün. Uruş şağını aytkanda nam oşun priятно. Әлеге видео претензия sizga xатын qızlar. Әлеге vaqtda menga xotinim bo'lak etib befaradir ham letniya rezina. Bu narsa kerak bo'ldi endi menga. Menga yo'q yildan tishik noskilar bilan жүргән tishmi. Biz от каких-то пор вы стали заморачиваться, хатын кызлар, от нәрсә, от белән без гаепле монда без көлеп йөрдек, тагын пена белән пена бертә белән носки бүләк итләрдек. Ну, аннан да яхшырак бүләк булмаган дөньяда. Не надо, пожалуйста, за вас уже все подумано. Менә бөтен иратлар исеменнән әйтәм, от үпкәләп йөрсеннәр иратлар. Менә кирәк булса перфоратор белән резина алып киттегез. Кайтарыгыз безгә бүләкләрне, пожалуйста. Вот. Кирәк, яна эшләр.